Кызыл, сары, яшел, Салават күпере төсләрендәге түбәләр быел Заречный лагерындагы барлык ял корпусларын бизәп торачак. Яшел чыршылар арасыннан уенчык йортлар кебек әллә каян күренеп тора алар. Подрядчы оешма ремонтны сыйфатлы гына түгел, ял итүчеләр өчен күңелне күтәрә торганда итмәкче. Начали сразу с демонтажа крыши. Йортлар түбәләрен сүтеп аттык, түбә эчендәге барлык борысларны, рәшәткәләрне алмаштырдык, янгынга каршы торучы лак сиптердек. Бүгенге көнгә 4 йортның түбәсен профнастил белән яптык. Бу эшне 4 кеше башкарды. Электр системасын 2 кеше алмаштыра, 2 кеше тәрәзәләр куя. Үз кешебез белән графикка сыешып барабыз. Түбәне яңарту, пластик тәрәзәләр кую, электр системасын алмаштыру, бу эшләрнең барысы да куркынычсызлык таләпләренә туры китереп башкарыла. Ни дисәң дә 3 ай буена биредә балалар кунып ял итәчәк бит. Димәк, янгын чыгу мөмкинлеген бөтенләй дә юк итәргә кирәк. Пожарные требования икенче. Алар заставляют, чтобы каналда булсын диләр. Бүтән ябык булсын диләр. Карап кылалар. Заземление харашында бар менә. Бу трехжильный уже. Монда уже заземление килә ишәк аурамга. Элек йойл заземление двухжильный гына иде. Хәзер без закрыть теплофоннар, как положено, требования буенча. Яңартылды инде, бу до конца җитәргә тиеш. Лагердагы барлык ял корпуслары 70-нче елда ук төзелгән. Шул вакыттан алып монда капиталь ремонт бер тапкырда үткәрелмәгән. Районның оешма предприятиеләренә беркетелгән һәр йортта косметик ремонтлар ясалып торган анысы. Быел җәй алар яңа һәр йортның тышкы ягын буяп чыгарга ниятли. Капиталь ремонт уздыруга республика бюджетыннан 2 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Әгәр дә финанслар җитсә, төзүчеләр ашханә, башка хуҗалык блокларында төзекләндермәкче. Табигать кочагында һәм яшел чыршылар арасында ял итәргә яратучы балалар Заречный лагерына бик теләп килә. Мондый капиталь ремонттан соң быелгы ял сезоны тагы да истәлекле һәм уңайлы булыр мөгаен. Ял сезоны ачылырга 2 айлап вакыт калды. Бу атна дәвамында подрядчы оешма Заречныйда капиталь ремонтны тәмамларга ниятли. Кызыл, сары, яшел йортлар нәни хуҗаларын көтеп кала.